Безнең бүген искә ала торган тема ул инде әлбәттә э, тәрбия темасы. Тәрбия темасы ул э, безнең ислам тарихында гомумән бигрәк тә бигрәк тә э, татар мөселманнарының яңа тарихында иң бәргәләнеп бәргәләнеп сөйләнгән тема. Бу мәсьәләдә, бу мәсьәләдә ялкау мулла да бер генә булса вәгазь сөйләгән дип саныйм мин. Ялкау мулла да бер генә булса да вәгазь сөйләгән. Бу мәсьәлә турында бу әлбәттә шундый менә әле моңа кадәр сөйләшеп утырганда да ниндидер теге вау-эффект ясарга яки инде булса бу мәсьәләдә ноу-хаулар китерергә авыр. Ләкин, ләкин без, әлбәттә, тырышлык куерга тиеш. Тәрбиягә килгәндә, монда воспитание дигән сүз урыс телендә, татар телендә тәрбия, гарәп телендә тәрбиятун һәм татар теле белән гарәп телендәге мәгънәсе урыс телендәге воспитание мәсьәлә мәгънәсендә аларның бераз аермалары бар. Ә шуларга кереп чыгабыз да, аннан соң инде ноу-хауга да күчеп алырбыз, Алла бирсә, вакыт калса. Татар телендә тәрбия дигән сүз ул табигате белән борынгы гарәп теленә кайта. Борынгы гарәп телендә берәр әйберне үстергәндә яки берәр хайванны инде үстергәндә аңа яхшы шартлар кую, аңа яхшы нәтиҗәләргә ирешсен өчен, үлән булса, яхшы уңыш бирсен өчен, берәр теге йорт җирендә хайван булса, күбрәк анда сарык икән, бәтиләсен өчен шартлар куйдырырга кую. Ягъни яхшы шартлар барлыкка китерү, ләкин бу шартлар асыл максат ул адәм баласына үзенә кайтканда ул бит үзенә яхшы шартларны куйганда, яхшы шартлар барлыкка китергәндә ул аның асыл максаты, ул яхшы шартта яшисе килә бетте. Ләкин монда үлән булсын, хайван булсын, аннан ул нәрсә аннан ул нәтиҗә көтә. Ул аңа яхшы шартлар барлыкка китергәннән соң ул хайваны үлеп китсә, ул нәрсә булды инде бу дип шулай бит инде. Яки берәр кирәкмәгән нәтиҗә бирсә, ул андагы үзенең абзарында сарыкны тота, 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 ләкин ул сарык аңа бәти дә китерми, йоны да алама, бөтен яктан туры килми инде. Максималь рәвештә иң яхшы очракта ул аны корбанга суя. Шулай бит инде, монда тик без аны аңлыйбыз. Бөтенебез җир йөзендә яшибез, шуңа күрә аңлыйбыз. Һәм адәм баласы да балаларын тәрбияләгәндә, баланы тәрбияләгәндә, э, мин башка кеше, э, анда мәхәллә имамы мәхәлләсен тәрбияләгәндә, э, анда предприятиенең руководителе, хуҗасы үзенең коллективын тәрбияләгәндә, ул аларга аларга яхшы шартлар барлыкка китерә, ләкин ул шартларны барлыкка китергәннән соң максат куя. Менә шундый максат ди. Мин сезгә яхшы шартлар барлыкка китерәм, ләкин миңа анда менә шундый нәтиҗәләр бирегез ди. Коллективның җитәкчесе һәм инде имам хатип мәхәлләсенә менә мин сезгә яхшы шартлар барлыкка китерергә тырышам, сезгә яхшы вәгазьләр сөйлим, мәчеттәге хезмәткәрләремне, коллективны тәрбияләп торам, сезгә бөтен анда янган лампочкалар алмашкан булсын өчен, бәдрәфтә анда шартлар яхшы булсын өчен, намаз укый торган залда шартлар яхшы булсын өчен, мин сезгә барлыкка китерәм, ләкин сез дә вәгазь белән вәгазьләнеп, акыллы, тәүфиклы кеше булуыгызны таләп итә итәм диеп әйтә. Әйтә Аллаһ һәм әйтә. Һәм ата-ана кеше дә баласына шартлар барлыкка китерә. Ник дисәгез, әгәр дә ул асыл максат булса, мисал өчен әйтсә, мин сиңа яхшы шартлар барлыкка китерәм дисә, менә безнең монда бу иң таралган хата. Монда бу хатадан бүгенге көн ата-анасы Татарстан мохитын алганда, Рәсәй мохитын алганда, СНГ мохитын алганда, безнең иң зур хата, без үзебез кебек карыйбыз балаларга. Без үзебезгә яхшы шартларны барлыкка китерәбез, яхшы шартларны барлыкка китерәбез, ләкин, ләкин Балаларга да әйтәбез. Миңа Аллаһ Тәгалә насыйп итте бит инде. Телефоннарым бар, бөтен әйбер минем өстем бөтен, бөтен әйбер яхшы. Инде хәзер кем әйтмешли, тыныч кына яшәргә дисең, дип уйлыйбыз. Без балаларга да шулай итәбез, кызганычка каршы итәбез. Һәм нәрсә барлыкка килә? Бала максатсызга әйләнә. Максатсыз кешегә әйләнә. Ул нәрсә дип әйтә? Менә миңа балалар үзләре әйткән бар. Ата-аналар түгел, балалар. Мин миңа китерәләр, мисал өчен, бала ата-ана кеше бала тыңламый ди. Күз аласызмы? Әгәр дә менә мисал өчен син мин инде монда параллель китерәм. Сарыкны көтүгә кумадың, ул бәтине. Ул сарык булып беткәннән соң инде олыгай олыгайганнан соң ул сарыкны син җәй ахырында көтүгә чыгардың. Ул бөтен көтүне бутап бетерә. Ул кая чабырга белми, кая бәрелергә белми. Ул бит беренче мәртәбә абзардан чыккан. Абзарда менә дигән мохитта яшәгән ул һәм аны чыгарып биргәннәр. Һәм, әлбәттә, ул нишләргә белми, кая бәрергә белми, кая барып бәрергә белми. Бала да шулай ук. Баладан беренче 7 ел, 8 ел, 10 ел бернәрсә таләп итмәгәндә, хәзер, о, что-то вообще бу нәрсә булды дип ата-ана алып килә баланы. Баланы алып килә дә, әлбәттә, бала белән сөйләшкәндә мин әйтәм инде, ник син әтиеңне тыңламыйсың? Ну, миңа кызык түгел, ди. Яра, ник кызык түгел? Ну, менә мисал өчен, укыйсым килми, ди. Ник укыйсың килми? Менә кара, укып бетерәсең, яхшы эшкә урнашасың, матур-матур киенә башлыйсың, үзең сатып алып киенә башлыйсың, машина аласың, дип. Мин инде теге гади акыллы кешегә сөйләгән кебек сөйләп утырам. Ә беләсезме, балаларның күпчелеге нәрсә дип әйтә миңа? Хәзрәт, мин, ну, аңа мисал өчен анда, ну, бигрәк тә 18-дән зуррак булса, бездә бит 18 яшь тулганнан соң кеше ай-вай килеп тәрбияләргә тотына. Ул соң инде, ләкин тотына, соң тотынган, ну, ләкин тотынган. Һәм инде нәрсә ди? Хәзрәт, ник син миңа шулай дип әйтәсең ди. Ну, кызык бит инде, менә син яшисең иде, син мәктәптә укыдың, аннары мәктәптә укып югары уку йортына кердең, аны укып бетердең, яхшы специалист булдың, эшкә кердең, яхшы акча эшли башладың һәм үзең үзеңә киемнәр сатып ала аласың, үз-үзеңә транспорт сатып аласың, фатир сатып аласың. Шундый кызык бит инде, ягъни анда йорт төзи аласың, дип инде мин әйттем, әйтәм, миңа кирәкми ул, ди. Әйтәм, ничек инде кирәкми сиңа ул? Минем кием шкаф тулы үземнеке генә, ди. Шкаф тулы кием, ди, үземнеке генә. Әти машина алып бирде, ди, бар, ди. Яшәргә урын минем, ди, бар. Мин теләсәм, аерым яши алам. Квартира алды, ди. Әйе, коттеджда торабыз, мин квартирада теләсәм, хоть бүген китеп, анда яши алам, ди. Мин 18 яшьлек малайга, 18-19 яшьлек малайга мин бер, бу сүздән соң бер нәрсә әйтә алмыйм. Ник дисәң, ул егет, ул егет, күп кеше 30-40 яшенә җиткәчтен иреш, әле ирешеп бетмәгән әйберләргә ирешеп беткән, матди яктан. Анардан ата-анасы 18-19 яшенә кадәр җиткәнче бер нәрсә таләп итмәгән. Аңа бер нәрсә әйтеп булмый. Ул егеткә мин нәрсә, әгәр Алла рәхмәте белән иманлы булып чыкса, только Аллаһ кушканга күрә әти-әниеңне хөрмәтлә, алар таләбен тыңла дип әйтәм. Аллага ышанса. Ышанмаса, анда мин берничә алмыйм, мин Аллага ышанмыйм ди икән, мин аңа нәрсә дип әйтим, мулла кеше. Елмаеп көлешеп утырабыз да, чыгарып баласын әти-әнисенә тапшырасың да, Ассаламу алейкум, син сау булыгыз гына дип кайтарып җибәрәсең. Менә шул. Шуңа күрә, шуңа күрә безләр аңларга кирәк, бу бик каты җитди мәсьәлә. Күбесе үзе начар шартларда үскәнгә күрә балаларына шундый теплица шартлары барлыкка китерә дә, баласы бәхетлерәк була дип саный, ләкин ул бәхетлерәк булмый. Ул бәхетле, ул бәхетле, ләкин бәхетлелеген аңламый торган була. Ник дисәң, ул менә шул аның гел була ризасызлык. Нәрсә дисәң дә, ул риза түгел, ул яратмый, аның күңеленә ятмый. Ник мине әтисең яки анда ник син әни раздражать итәсең дип әйтә ул ачыктан-ачык. Иң йомшак сүзләре. Ә без ишеткәнебез бар, хәтта теге менә ата-аналар кешеләр бит инде кайсы вакытта алып киләләр балаларын да. Ну, ышанып бетеп булмый торган әйберләр сөйлиләр. Колакка сыймый торган әйберләр сөйлиләр балалар турында. Һәм шикләнүеңне күрәләр дә, нишләр? Чыгарып куялар диктофонны һәм кабызалар. Әнә ул коридорда утыра хәзер, хәр керә ди. Ләкин менә ул ничек әнисе белән сөйләшә. Сапожник. Менә нинди менә бар урыс телендә һәм татар телендә нәфис булмаган сүз. Бөтенесе бу егетнең яки кызның авызында. Белешеп тә булмый. Шак катып тыңлап утырасың. Ә, хагың улым дисең. Алып керә, сөйләшеп утырасың белән. Менә инде әйтерсең лә, маңгаен әле генә 5 минут элек кенә фәрештә сыйпап киткән, маңгаен анда Михаил фәрештә үпкән дирсең. Бер нәрсә үзен күрсәтми шундыйлыгын. Ләкин өйдә тиран. Бу, әлбәттә, бик катлаулы мәсьәлә. Ләкин без моның турында уйларга тиеш. Моның турында минем сөйләвем дә теге һәрвакыт менә тәрбияле булыгыз, фәлән фәсмәтән дип утырып булмый бит инде. Моның турында сөйләү бу актуальлеген күрәм мин. Актуальлеген күрәм. Һәм Рәсүл Әкрам саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримне иңдергән. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә кайбер мәсьәләләрдә безгә күрсәтмә ачыктан-ачык калдырган. Кайбер түгел, безнең өчен кайбер инде без бөтенесен аңлап бетерә алмаган күрә кайбер. Кайсына Аллаһ Тәгалә күзең ачты, Аллаһ шөкер дип, кукураеп ул мәсьәләгә карап утырасың, таң калып. Аллаһ Тәгалә лима тәкулуна ма ла тәфалун ди. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лима тәкулуна ма ла тәфалун ди. Ник сез сөйлисез ди. Эшләмәгән нәрсәгезне ник сөйлисез ди. Үзегез эшләмәгән нәрсәне ник ник сез сөйлисез дип әйтә. Менә бу соравы Аллаһ Тәгаләнең ул белмәгәнгә күрә түгел. Аллаһ Тәгаләнең бу соравы бу безгә безгә э, шикаяте, безгә аның э, теге мөрәҗәгате. Нигә сез эшләмәгәнегезне сөйлисез ди. Ә, күргәнегез бардыр инде. Ә, яшь кешеләр дә, олы яшьтәге кешеләр дә табын артында утыралар, табын өстендә утыралар. Ә, олылар яшьләргә аракы эчмә ди, ләкин үзе аракы эчә. Яшьләр әйтә, ник ди, миңа ярамый ди. Ну син яшь, сиңа ярамый шуңа күрә ди. Яшьлекне шарт дип ул шәригатьтә дә, хакыйкатьтә дә, тормышта да шарт түгел. Кеше гөнаһ кыла икән, ул гөнаһын яшереп кылырга тиеш, ә табын өстенә утырып түгел. Без аны аңлыйбыз, аны беләбез. Аны э, баласына үгетләүче дә белә, ләкин шул вакытта бер әйберне аңламый. Нәрсә? Менә ул алай әйтеп кенә эш бармый. Аллаһ Тәгалә безгә шелтә белгертә. Лимә тәкулүнә мә ла тәфалун ди. Нигә сез үзегез эшләмәгәнне әйтәсез ди. Кабура мактан индаллаһи ан тәкулу ма ла тәфалун. Аллаһ Тәгалә каршында үч алу буенча иң зур урын тота нәрсә ди? Сез үзегез эшләмәгән әйберне сөйләү ди. Ягъни без үзебез эшләмәгән әйберне сөйлибез икән, балаларыбызга Аллаһ Тәгалә аларны безгә каршы чыгарып һөҗүм иттерә. Һөҗүм итәргә насыйп итә. Ул аны зыян теләүдән түгел. Ул белә безнең табигатьне, ул белә безнең табигатьне, безнең балаларның табигатен, безнең ата-аналарның табигатен. Шуңа күрә безгә әйтә, балаларга тәрбия күрсәтергә теләсәң, иң беренче үзеңне үзең дөресләргә кирәк. Бу буламы? Була. Монда бит урысча әйткәндә цена вопроса. Бала өчен ата-ана зур корбаннарга барырга риза, ләкин кызганычка каршы, э, менә шул теге диндә харам булган әйберләрдә э, һәр очракта түгел, кызганычка каршы. Ә бу кирәк. Шулардан баш тарта икән кеше, ягъни кеше үзен үзе тәрбияли икән, балаларга тәрбия булып бара ул әйбер. Әгәр дә кеше үз-үзен тәрбияләми икән, Хәләл белән харамны аерырга өйрәнми икән, кызыксынмый икән, дин белән кызыксынмый икән, ул баласына әйтә алмый кызыксын дип. Ул теге бер могҗиза бирештә генә бер э, меңгә бер бала э, андый гаиләдән мәчеткә йөри башлавы ихтимал. Ләкин бу кагыйдә түгел. Бу кагыйдәнең исключениеләр, бу кагыйдәнең искәрмәләре, искәрмәләр кагыйдәнең эшли икәнлегенә дәлил генә булып торалар. Ләкин кагыйдә буларак асылда Э, без үзебезне үзебез тәрбияли башларга тиешбез. Үз-үзен тәрбияли башла, Әгәр дә сүзең үтми икән, ачуланма. Син сүз үтә торган чорны үткәнсең. Сүз үтә торган чорда син кирәкмәгән сүз сөйләгәнсең. Ә менә сүз үтми торган чорга җиткәннән соң, тешеңне кыс та сабыр ит. Киңәшләшергә кил мулла янына. Гыйлем кешеләрдән гыйлемеңне ал, гыйлем ал. Кешенең табигатен белгән кешеләр, фәннәр анда, психология буенча монда төрле кемнәр белә социология, алар белән киңәшләш. Монсында синең юлыңа чыгар, ләкин аңа рәнҗемә. Үз вакытында адәм балалары без бит бөтенебез. Мисал өчен балаларга тагын бер мисалда гына әйләнеп үтәм дә, шуның белән кем вәгаземне тәмамлыйм. Менә без балаларга гел әйтәбез, телефонда утырма дип. Без телефонда утырмыйбызмы? Әгәр без өйгә кайтканнан соң телефонда, компьютерда утыруны минимализациягә җитсәк, ирешсәк, бераздан балаларыбыз да телефонда утыруын әз итәр. Үзеңнең теге кызык булган телефондагы мавыгуың беткәннән соң телефонны шәхесләргә ыргытып, чабып барып балаларга бәйләнү ул бераз генә дөреслек түгел. Әгәр дә инде син эштән кайтканнан соң телефоныңны урынына куйдың, гаилә белән элемтәгә кердең икән, алар иртәме соңмы үзләре син кайтып керүгә телефонны кырыйга куерга өйрәнәләр. Бу кагыйдә эшли. Бу кагыйдә эшли. Әлбәттә, анда була, осечкалар була, анда ниндидер теге ниләр, бу кагыйдәнең эшләвендә ниндидер безнең тарафтан җибәрелгән корректировкалар булу ихтимал, ләкин табигатьтә асылында эшли. Ник дисәң, ул булар бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең сүзенә, Аллаһ Тәгалә куйган кагыйдәгә әйләнеп кайта. Ә Аллаһ Тәгалә куйган кагыйдәләргә алмашлык та, үзгәртә алучы да әле барлыкка килмәде, булмаячак та. Ник дисәгез, Аллаһ Тәгалә Вәлән тәҗидә ли сөннәтилләһи тәбдилә, вәлән тәҗидә ли сөннәтилләһи тәхвилә дип Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәләренә, Аллаһ Тәгаләнең сөннәтенә син алмашлык та, Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәләрен, сөннәтен үзгәрә, үзгәртү дә таба алмаячаксың беркайчан да, дип безгә әйтә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аллаһ Тәгалә безгә тәрбияле балаларыбызның рәхәтен дөньяда да, ахирәттә дә күрергә насыйп итсен. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи тәгалә вә баракатуһ.